Біздің телевизор қараушылар бізді қарап отыра екен бетейін. Сәлем бар қызға да. Эфирда Әти хәмми тапшыруы. Һәм гадәттәгечә без сезнең белән хәзер күңелле итеп һәм файдалы итеп Буқая. вакытны уздырып җибәрербез дип Ышанып калам әле мин. Менә карагыз. Монда бу түгәрәкләр әйме? Менә бу түгәрәкләрдән күз ясарга кирәк. Кара белән хәзер монда күзнең карасын ясыйсыңмы? Син ясый беләсең? Әйдә, мин мәсәлән хәзер күрсәтәм. Безгә беләсеңме, ничектер куркынычрак итеп кара бармы? Аха. Менә монда. Нәрсәгә куркыныч? Нәрсәгә куркыныч? Менә хәзер. Әйдә, менә булай булсын, әйме? Менә хәзер. Менә бит бу күз ди. Әйбәт Һәм күз белән генә булай булса, кашта ясасак менә монда теге кашны менә монда итеп. Мондай. Һәрбер күзнең ике кашы булмый индеме, алайда? Юк инде, бер күзнең бер кашы. Яра, әйдә, менә булай итеп кенә итәбез. Алайса, әлегә. Аннары карабыз. Әйме, син ясый тор. Кырфык. Белмим шул кырфык ничек ясала икән? Очны ясыйсың да инде булды. Мин булай ясый алам. Кирәкме бу? Ничек? Зуррак яса карасын. Менә тагы бер күз. Гадәттә ике генә күз, безнең монда бик күп. Монда күбрәк кирәк. Нәрсәсең бу? Хәзер белмим, нәрсә дә булса килеп чыгарга тиеш. Алла бирсә. Кырфык. Яра, алайда яра. Хәзер безгә кирәк авыз ясарга, авыз. Авыз ясыйбыз әйме, ниндидер куркыныч итеп әйдә. Кызыл белән. Кызыл төсендәме? Монда. Нә булдымы? Яна шундый куркыныч. Тышсыз булганда ошо. Сен телевизор караучыларын куркыта күрмә. Курыкмыйлармы алар? Сенең астада теш юкмы? Ни шул? Тышсыз. Яра, үсә ул. Алла бирсә, шулай бит. Сагышкасы үсә бар. Хәзер моны ничек итеп кисергә соң әле? Әйдә, булай итеп, хәзер бу безгә кирәкми бит әле. Булай итеп кенә ясыйм микән? Кызгы. Куя. Бир әле. Бу дөрес булдымы соң инде? Бу авызга охшадымы? Юк бит. Ма син буя һәм буягын буярга кирәктер инде. Ярыймы мин буя? Ма буя, әйдә. Сен буярга яратасың безнең? 6 күз. 6? Ярар. Әлегә 6 ауды. Хәзер. Булай итәбез. Вай. Хәзер. Тукта. Ашыкма син. Әти монда бик әйбәт буямай. Ярар. Кара, нә? Ярар булган. Ничек бар шулай? Кара, итәм дә. Һәм нә булай? Крутой кара. Ярар ансың. Хәзер менә моны кисеп алырга кирәк. Monster. Шундай куркыныч. Кеше куркытырга бу. Мәсәлән,
Өскін. Кімдедір қорқатырға тілесен. Инвалид. Нешле? Қазір ләктіріп кіна бітіре керек. Оның пакеті шыққанған. Міне сәлем. Мотор бұл біздің. Сәлем. Берелі. На. Мотор бит ол. Мына шундай қорқыныш бір мифик хайуан, жануар, әкияти. Мәсәлән, әкият сөйләргә була моның белән. Курчак театрларын күргәнегез бар бит инде? Мәсәлән, бара икән анда. Опа, қара. Камыр батыр. Қарайсың. Бара. Һәм аның каршына албаста килеп чыга. Дип. Не алайды келіп шыға. Мына Курчак театры өчен. Мына шушындай кызыклы гына әйбер. Моның өчен безгә кирәк булды. Перчатка, шушындай күзләр рәсемнәр ясадык, біз ябыштырдык. Кагаз, стакан һәм резин. Тугай, мин бір әйбер. Эш көтхә. Нишисәң, нәрсә булды? Тегендә күрсәт. Ана Зифа нәрсә язган. Давам итәбез, иптәшләр. Һәм чираттагы конкурс, бу конкурста безнең бүләк бар. Ул тәмле бүләк. Банан. Шуңа күрә җитез маймыл дип атыйк әле без әлеге конкурсны. Бу бананга Миннән алам. ия булыр өчен туктагыз, ашыкмагыз. Безгә Менә кирәк. уже. Менә бу кагаз стаканнарны монсын монда алгарак куйып та. Менә шушылай тезеп чыгарга. 3. Менә шулай. Нишәү кирәк? Зифа, унау кирәк. Күрәсеңме син өстәлдә? Ну, яра бер төрлерәк булсын. Мин булайрак куям. Яра, аралары менә шулай булсын. Яңадан безнең бар пластик стаканнар. Һәм безнең бар шарлар. Сезгә әлеге пластик стаканнарны 2 кулга киеп, бик җимермичә, шушының белән шушы шарларны алып, куеп чыгарга әлеге стаканның төпләренә. Банан минеке. Әзерме? Ха, минеке. Нишек без моннан алырга тиеш? Ничек тә булса. Иң авыры беренчесен алу. Ашыкма. Тукта. Булды, куябыз. Әйдәгез, куйдык. Һәм сезгә җиңелрәк җибәр. Сезгә җиңелрәк булсын өчен ярар. Шушылай әйләндерәм дә. Әйме? Һәм әкрен генә алам. Хәзер мин алганнан соң уен башлана. Кулларыгызга киегез. Мин куркам. Әзерме? 1 2 3. Төбе белән. Зифа, менә бу төбе белән алырга. Син бияләйсең, ма? Кара, Зифа, кара. Әнә. Минем алар югала. Гел кычкырып тормыйлар. Мин җиңдем. Менә хәзер алып кара. Төбе белән, кире менә монда салып кара әле. Әйдә төбе белән. Төбе. Әйе, дөрес. Менә сал. Тегесендә сал хәзер. Банан инде барыбер икегезгә бүлеп ашыйсыз. Әйдә, юкмы? Юк. Әйе. Гел дуслык җиңде түгел. Хәзер Зәлия җиңде. Сиңа банан бар бит анда. Аерым. Син үзең ашап бетермәгән бананың бар. Вә? Алайса, әллә нишәтеп бетердең? Пластикны. Бөгерләп бетердең. Менә шундый кызыклы гына уен. Тиз оештыра торган, моның өчен шушы пинг-понг шарлары кирәк. Бер дә булмаса, пинг-понг шарлары булмаса, син бананыңны ашый башласаң була. Пинг-понг шарлары булмый икән, суыткычтагы йомыркаларны
алып, ойнарға мөмкин. Йомырка, Ләкин, unutmağız, әгәр дә сезнең кулыгыздан шуып чүп китә икән, сезгә беркем дә аның өчен рәхмәт әйтмәячәк. Ләкин кызыграк булачак, анысы инде һичшиксез. Тәмле булсын. Рахмат. Biz balıkka çıkıp oturduk Ali iптәшләр, менә яр буенда утырабыз. Кармакларны алдан өйдә ясап килергә вакыт булмады. Шуңа күрә без хәзер яр буенда нәрсә дә булса майтарып карыйбыз. Иң беренче демәк кармакка кирәк безгә. Безнең бар. Ой, туктагыз, ашыкмагыз. Хәзер ясыйбыз. Менә бер башын ләктергә кирәк. Менә шушы кагаз стаканга ләктерәбез. Булдымы? Булды. Тора. Хәзер бер башын бәйлибез кармак. Менә бу таякның инде. Кармак. Башына. Бу uzun булды бугаймы? Әйе. Uzun булды, әйдә кыскарак итәбез. Юк, булсын, монда кисәбез дә хәр. Әйдә, кис. Мен сен кисәсен дип тор. Ана тегесе кисә иде бугай. Мен монысын бәйли тор. Башына бәйләп куй. Мин хәр икенчесен ясыйм. Минеке зәңгәре булачак. Парагыз шунда үзегез. Кайсысына ничек шиертә инде? Минеке менә бу булачак. Төстән тормый ул. Кайсысына балык килә? Балык? Монда шуар түгелме соң балык урынына? Хәр. Сиздең дә мәллә ничек нинди тәртиптә барганың? Иполик. Полик. Улдамны карас. Бу минеке. Тотып кара. Син мәшә шикелле буласың. Ярамый, сиңа кирәк менә моны тотыр. Хәзер ашыкмагыз. Менә монысында. Менә инде, менә. Менә уйнап тордым. Ябыштырдым. Кайда ябыштырдың? Нишәдә? Я, ашыкма. Менә монысын кайсын, мә, бәйлә. Зәлия. Бәйләп куй. Ул менә монда ябыша шаңкыры шамалап. Хәзер безгә. Сәй тота торган. Хәзер туктале. Кая, минекенә дә ясыйбызмы? Су буенда балыкчы. Кайсы кемнеке әле моның? Монсы минеке. Монсы апаныкы бугай. Зәңгәре гел минеке. Ярар. Ә минеке сарысы гел минеке. Булдымы? Әйдә. Салабызмы кармакларны? Тик. Мин балыкларны салып бетерәм. Балыкларны менә монда куй син. Анда җидәү бөтенесенә бугай. 2. Ал син шунда уртада бөтенесен. Минем 8. Күп итеп. Анда минеке синеке түгел инде. Шул бер күл бит инде бу. Шул бер күлдән тотабыз үзебезгә. Аннары шул балыклар белән. Менә синең нең, кәрҗинең тоткан балыкларыңны салып барырга. Мәсәлән, монда сал бөтенесен. Зифа, монда куй. Монда салганнары тотканнары монда саласы. Әйдә. Әтием намысы тотыламы менә бу? Белмим, куй инде шунда тотып карарбыз, әйдә. Шунда тотып карарбыз, бөтен кызыгы шунда бит инде. Әйдә. Тотыла. Демәк, без монда таякка җеп урадык. Җепкә кагаз стакан, аны ябыштырдык җепне скотч белән генә. Монда энә белән дә эләктереп куярга була. Кырый-кырыйларын әлеге стаканның без 2 яклы скотч белән эшләдек. Яра, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдә, киттек. Тотып карыйк әле.
Evet. Birov var benim. Benim de. Ol bir tane. Oy. Benim korkum katıldı. 3 tapqır bu ne dedin mi? Beyledin dedin mi? Yok beyledim. Soңағына Senin skoçun. Soңағына ләгіп шықты әлі бірсі. Senin skoçun. Elbette yapıştırılma. Skoç. Бей білмеген бейшіге штаны қымаша олы дейді. Қара, мен 2 балық ләкті. 2? Bir yolu 2 balık. Bunun birisi şurtan, birisi kereke balığı. Şurtan şul kereke balığın kopkan da. Hem onun işinden kilip çıktı. Şulay lekkeli koy vakit. Bala yoramay. Nişek? Ulu ala da narı kul bilen çıgar. Qara nişek alaydı. Sen kulga kirip tut bar alaysa. Usta. Ne bulay kire? Yor boyundan oturağa gerek. Şaydı motor edip gene. Kirin gene kiltir. Oo, brakonyerlar gitti mında. Brakonyer. Ana. Ha şu kire. Kıynap koy tarası. Balıkçılar. Meniki iң Yara. bulay. Neşe buldu? Benim Oo, mında balık. Meniki bilen şağıştırganda, meniki mında 3 de 6. Мен 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, Yara. 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kimning eng ko'p balık? Şul qaytqaş bütün tutkan balıkны şiz tarta. Аңа şunday priz. Şu balıkны şiz tartı. Ey, dırız. Sparing. Kun kishga o'xshdi. Balık da şiy etmey başladı hazır. Narsa? Yavaşız. Parmaklarını şiyik da qaytayık kızlar. Tamak taştı. Oşarga dep kelgen bütün aybirini oşa bitirdigiz. Şeylerini işe bitirdigiz bütünüsünde. Jimlerini oşa bitirdigiz. Bunda benim sizge oşatıra aybirim bütün yok. Qaytayık. Jiyigiz qormaqlarıgız neydi? Şunun bilen biz sağbulaşırız. Televizor qarawchilarimiz bilan ittashlar. Esen sağ bo'lasiz. Qormaqlarıgizni jiyib yurigiz. Kelasi uchrashuvlarga qadar sağ bo'lasiz. Suv bo'yinda, yo'q yor bo'yinda balıkçı.